Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле дин кардашларым. Чын күңелдән газиз кардашларым, сезне тәбрик итәм. Сез иң бәхетле кешеләр. Балагаллаху лана шахру Рамазан. Аллаһ Тәгалә безне Рамазан аена керүгә тәкъдир итте. Аның рәхмәте белән генә, җәмәгать, без ошбу дәрәҗәгә лаеклы булдык. Шуңа күрә, әлбәттә, Аллаһка шөкер итәбез. Җәмәгать, әлбәттә, бу Аллаһның рәхмәте. Без ошбу көнгә озак килдек. Без аңа әзерләндек һәм, әлхәмдүлилләһ, исән-имин монда утыра алабыз. Һәм дулкынланып көтәбез, кайчан инде, кайчан инде таравих намазга басабыз, җәмәгать. Шуңа күрә иң беренче без Рамазанның кичәне дин буенча, ягъни пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям безне өйрәткәнчә шулай башлыйбыз. Рамазан шулай башлана, җәмәгать. Уразадан түгел, кыямнан башлана Рамазан. Рох, рәхәт дигән сүз татар телендә гарәп сүзеннән алынган, шуңа күрә, әлбәттә, без намазны торганда без рәхәтне сизәргә тиешбез без. Аллаһның рәхмәте белән, җәмәгать, ошбу намазны безнең кардәшебез Коръән хафиз Хәлил хәзрәтебез алып бара. Шуңа күрә, җәмәгать, берничә минуттан аңа, аңа монда басып ошбу таравих намазны алып барырга без Инде урын бирербез иншалла. Шуңа күрә җәмәгать менә Аллаһ Тәгалә безгә бирә Рамазан айны намазны укырга һәм намаз укып ләззәт табырга. Аллаһның рәхмәтләре яусын, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Бер-беребезне хөрмәт итик, бер-беребезне яратыйк. Ошбу Рамазан җәмәгать ул безне үзгәр, үзгәртергә тиеш. Без әлбәттә чистарынып, пакъланып, ошбу Рамазаннан чыгарга тиешбез җәмәгать. Шуңа күрә өметләник, өметләник, җәмәгать, безнең һәр дакыйк вакытыбыз Рамазан аенда гыйбадәттә булсын, изгелектә булсын һәм Аллаһ Тәгалә безнең безнең уразаларыбызны һәм гыйбадәтләрне кабуллардан кылсын, җәмәгать. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва ләкум мин кулли зәмб фастагфируху иннаху хуал гафурур рахим. 20 рәкәгать таравих намаз. Аллаһу Әкбәр. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت Бисмиллахи рахмани рахим. Менә Рамазаннарга керәбез, Алла бирсә. Менә таравих намазына килдек. Бик көтеп алдык. Менә халык бик күп монда килгән. Барсына да саулык, сәламәтлек, җан тынычлыклары. Таравих намазына былтырларда тулысынча йөрдем, Алланың рәхмәте белән. Бик җиңел була ул. Коръән хафизлар белән Коръән укысаң, оеп укысаң, Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Аллаһ Тәгалә безгә шундый олы зур нигъмәт биргән. Я Раббым Аллаһ, кабул ит, кабул ит. Коръән хафизләргә дә җиңеллек бирсен. Я Раббым, я Раббым, кабуллардан кылсын. Без монарга бик шатбыз. Башлап, башлап китүебезгә ахырларына хәтле хәерле итеп, исән-сау башкарып чыгарга насыйп итсен. Коръәннең укуның сихри рәхәтен белгә белсәләр, бөтен э, түрәләр бөтен эшләрен ташлап шул Коръән генә укырлар иде. Аны менә чын күңелдән укыганда менә аның шул хәтле рәхәт, шул хәтле э, дөньялар яктырып китә. Аны э, үзе аңламаган кеше, үзе укымаган кеше әйтә алмый. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән инде Рамазан ае башланды. Шул исәптән безнең мәчетләребездә һәр елда уздырыла торган төрле чаралар алып барыла. Ифтар мәҗлесләре булсынмы, әлбәттә, тәравих намазларын уку һәм шулай ук ул да булса динебезне өйрәнү дәресләре дә һичшиксез бу айда мәчетләрдә уздырылса, бик тә файдага булыр. Шул исәптән безнең үзәк мәчеттә, Җәмигъ мәчетебездә көн саен өйлә намазыннан соң татар телендә Мөхәммәд пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи вә сәлләм хәдисләрен уку дәресләре бара. Намазда булып исәпләнә кеше, ка икенче намазны көтеп утыра. Өйләгә килде, икендене көтеп утыра икән мәчеттә, ул менә шушы бөтен вакытны намазда булып исәпләнә. Ягъни аңа савабы языла. Мәсәлән, килде ул мәчеткә, бер намазны укыды, икенчесен көтеп утыра. Һәм шулай итеп, әгәр ул көнен буе бер намазны укыды, икенчесен көтеп утыра икән, шушы бөтен вакытта аның нәрсә? Намазда булып исәпләнә килеп чыга җәмәгать. Бик зур фазыйләт һәм өстенлек. Һәм бу сахих хәдис Бухари һәм Муслим җыентыгында китерелә. Һәм шулай ук инде кич белән ястү намазына ярты сәгать кала рус телендә дә вәгазь-нәсыйхәтләр булачак, Аллаһ бирса. Гомумән әйткәндә, дәресләр, әлбәттә, ел дәверендә мәчетебездә дәвам итә. Әмма Рамазан аенда шушы ифтарлар булу сәбәпле, шулай ук тәравих намазлары уздырылу сәбәпле, ул дәресләрне уздыру мөмкинчелеге булмый. Шул исәптән менә бу вәгазьләр дә әлеге кичке дәресләрне алыштыруга бер чыгыш юлы булып тора. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин, сәйидина ва нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әлхәмдүлилләһ, без сезнең белән Рамазан аена кердек. Һәм инде әйткәнебезчә, Рамазан ае ул Коръән ае. Нәрсә соң ул Коръән? Коръән ул Аллаһу субханаһу ва тааляның сүзләре. Коръән ул туры юлны күрсәтүче китап. Коръән ул йөрәкләрне тынычландыра торган, дәвалый торган китап. Аллаһу субханаһу ва тааля әйтә Бакара сүрәсенең башында Әлиф лам мим Заликәл китабу ла райба фихи һудәл лил муттакин. Раббыбыз әйтә, бу китап, анда бер нинди дә шик юк ди. Һәм ул тәкъвалы кешеләр өчен туры юл ди. Һәм инде син каян таба аласың, каян белә аласың, нәрсә сине бу тормышта бәхетле итәчәк? Каян син белә аласың, Нәрсә бу тормышта яхшы яки начар? Коръәннән. Һәм шулай ук Коръән ул калебләрне тынычландыра һәм Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Әла би зикриллаһи татмаиннул кулуб". Әллә Аллаһны зикр итү белән калебләр тынычланмыймыни ди? Ә Коръән ул Аллаһны зикр итү. Коръән ул Аллаһның сүзләрен уку. Коръән уку ул үзе бер зур гыйбадәт. Һәм шулай ук Коръән ул Шифа. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва нуназзилу минәл Куръани ма һуа шифау ва рахматул лил муъминин". Без мөэминнәргә шифа һәм рәхмәт буларак Коръәнне иңдерәбез, ди. Һәм инде чыннан да Коръән ул җаннарны тынычландыра, җаннарга рәхәтлек бирә, дәва бирә. Һәм инде иң мөһиме, кешене туры юлдан алып бара. Коръәнне уку һәм аны өйрәнү ул зур савап, зур әҗер. Һәм һәрбер укылган хәреф өчен кеше әҗер-савап ала. Һәм Коръән ул могҗиза булып тора. Ул сиңа туры юлны күрсәтә. Туры юлдан сине алып бара, әгәр дә син аның буенча яшисең икән. Һәм шуңа күрә мөселман кешесе бу китапка әһәмият бирергә тиеш. Аны укырга өйрәнергә тиеш. Аның мәгънәләрен аңларга тырышырга тиеш һәм аның буенча яшәргә тиеш. Һәм шул вакытта ул кеше туры юлдан барачак. Ул бәхетле булачак һәм аның җаны, калебе тыныч булачак. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһән насу иттаку раббакум вахшау яума اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور صدق الله العظيم.